Ә хәзер практик биремнәргә күчәбез. Графикны кулланып, күрсәтелгән вакытлардагы температураны билгеләгез. Җавапларыгызны тикшерегез. Графикны кулланып, бирелгән аргумент кыйммәтләренә тиңдәшле ордината кыйммәтләрен табыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Графикны кулланып, А. Бирелгән аргумент кыйммәтләренә тиңдәшле ордината кыйммәтләрен табыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Б. Бирелгән ордината кыйммәтләренә тиңдәшле аргумент кыйммәтләрен табыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. А, Б, С нукталары y-2x-6 формуласы белән бирелгән функцияның графигында ятамы? Тикшерәбез. X урынына 4 кыйммәтен бирсәк, функцияның кыйммәте 2-гә тигез булса, бу нукта бирелгән функцияның графигында ятачак. Тикшерәбез. Димәк, А нуктасы бу функцияның графигында ята. Б нуктасын карыйк. Б нуктасы бу функцияның графигында ята. С нуктасын тикшерәбез. Функцияның кыйммәте 4-гә тигез булырга тиеш, ә безнең җавапта -2 чыкты. Димәк, С нуктасы бу функцияның графигында ятмый. Бүгенге дәрестә без функцияны график ысул ярдәмендә бирүне карадык. Дәресебез тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә көтеп калам.